Әйе, күптән түгел интернет шелтәләрендә шундый хәбәр чыкты. Хәзер Яндекс Музыка сервисында татар җырлары да бар. Һәм ул җырларны анда җырның хукук ияләре генә куя ала. Һәм аны тыңлар өчен тамашачыга акча түләргә кирәк. Мин ышанам, татар эстрадасында да бу практика уңышлы булачак. Мәсәлән, Америкада инде бу әйбер күптән практикада. Бүгенге көндә без яшерен батырын түгел, безнең дисклар, аудио дисклар, CD-лар кызганыч ки бик авыр сатыла. Бу бүгенге көннең бер күренеше. Шул шартларда социаль шелтәләрдә безнең татар музыкасы күбрәк була икән. Бу әлбәттә уртак эшкә файда гына. Хукук ияләренең хукукларын саклау беренче планга куела. Ягъни бу шелтәргә бары тик теге яки бу язмага хукукы булган кеше генә кертә ала ул җырларны. Бу шулай ук бүгенге көндә бик зур проблемаларның берсе булган. Интеллектуаль милекне саклау өлкәсендә бәлки тагын бер адым алга булыр. Без үзебез дә әлбәттә бу проект белән хезмәттәшлек итәргә уйлыйбыз. Үстерүдән генә түгел, бу правообладательләрне әзрәк кенә хуплау дигән сүз инде белмим менә шул. Без инде үзебез җырчылар безнең музыканы iTunes-та алырга мөмкин, яисә Google Play-да алырга мөмкин дип шундый мәгълүмат кертеп җибәрәбез. Тегендә дә, монда да, YouTube-та да һәм кайда мөмкинлек бар. Алар безне берничек тә пиар итми.